TV. Хайырлы көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Зәңгәр экраннарда яшьлек тавышы һәм мин Гөлназ Асаева. Җырчылар турында төрле имеш-мимешләр йөрү безнең өчен гадәти әйбер. Яшь йолдызларыбыз моның белән очрашканы бар микән һәм үзләре турында нинди кызыклы имеш-мимешләр ишеткәннәре бар? Әйдәгез ачыклап карыйк. Кызганыч, ләкин без киләсе җырчыбыз белән бүген саубуллашабыз. Уңышлар сиңа, дустым. Яңа клиплар белән янәдән биредә көтеп калабыз. Бәреләндем, матурландым, көязләндем, ясандым. Шатлыгымнан очрашуга, яннарыңа ашкындым. Көттем, заргып беттем, нигә соң сине килмәдең? Сине шундый алдакчы дип белмәдем, мин белмәдем. Көттем, заргып беттем, нигә соң сине килмәдең? Сине шундый алдакчы дип белмәдем, мин белмәдем. Атнабызның иң кайнар премьерасы. Игътибар экраннарга. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Biz bu dünyalarga bir-birimizni табарга. Таптык хәзер кирәк безгә яратырга, яратырга. Туган biz bu dünyalarga bir-birimizni табарга. Таптык хәзер кирәк безгә яратырга, яратырга. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем. Син янда йөрәккәем, 100 тапкыр тизрәк тибә. Аерылмыйк бер кайчан да, мәңге булыйк гомергә. Синең янда йөрәккәем, 100 тапкыр тизрәк тибә. Аерылмыйк бер кайчан да, мәңге булыйк гомергә. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Ялышкына очрадым да, син тормышым ялында. Әйләндердең астын өскә уйларымның барсында. Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгыркәем, син дип тибә йөрәгем.
Мәхәббәтне аңлатырга җитмәс минем сүзләрем. Ышан миңа бәгырькәем, син дип тибә йөрәгем. Алдагы җырчыбыз минем турында имеш-мимешләр күп йөри. Ләкин мин аларга игътибарымны бирмим. Андый кешеләр күп булынды. Күрәсең, аларга кеше гомере, кеше тормышы белән яшәү кызыграк. Аларга бары уңышлар һәм исәнлек телен дип кистереп әйтте. Алло, Аиша. Җитте инде өйдә монсаланып утырырга. Киен, артыннан кирип алам хәзер. Киттек бүләк титергә. Бергә идек без һаман, инде мин ялгыз калам. Сине саклый алмадым. Бүген синең туй көне. Бүген синең туй көне. Чакырмадың да мине. Нигә болай эшләдең? Нигә алдадың мине? Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Яңгырда бит караңгы, көндә сине каргадым. Хәер, үзең беләсең, туйыгызны үзеңне, туйыгызны үзеңне. Күзгә берни күренми, килми сине күрәсем, килми минем яшисем. Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Көндә бит караңгы, сезнең туйга бүләктер. Мине оныттың, инде бүтән кирәктер. Искә төшәр әле үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ләкин ул чагында инде мин булмам. Көндә бүген караңгы, сезнең туйга бүләктә. Мине оныттың, инде бүтән кирәктә. Искә төшәр үткәннәр, безнең як, безнең урак. Әрнеп еларсың, ул чагында мин булмам. Буржуйка төркеменең лидеры Артем бу сорауга былай дип җавап бирде.
Мин бит әллә нинди поп-звезда түгел, өстәвенә өйләнгән. Минем турыда әллә нинди имеш-мимешләр юк. Шулай да шәшемнең төсенә сокланып буяп йөри икән дигәнен ишеткәнем бар җырчы егетебез. Бүгенге яшьлек тавышында буржуйка төркеме әнкәсе җыры белән яңа баскычларны яулый. Әйдәгез без дә клипларын бәяләп үтик. Все, Чре, Бунга Сунгуса, Буржуйка Продакшн представляет. Әнем, сәл әлі мені. Қызым, менің ішім бар. Бар ойнап тұр, еме? Бар. Алло, Әйе, қойшан қойтасың? хәзер кайтам. Қойшан. Кайтам. Син бит минем кояшым, чәчәкле güzel yazım, күндә бүләк итәсең йөрәгеңнең бары назым. Йолдызлар күп, җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе, сөям сине әнекәсе. Düşümdəgi xəyalım sin, şəyimdəgi şəkərim sin. Xuday birgən altın balıq günləşsinlər bütün xalıq. Yıldızlar күп, җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе, сөям сине әнекәсе. Синең белән дар юллар ки, сандугачка тавышың тиң. Һәр бер сүзең бер йотым бал, мәңге минем янымда кал. Йолдызлар күп, җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе, сөям сине әнекәсе. Җирдә бер син, мәхәббәттең диңгезгә тиң. Тормышымның бар мәгънәсе, сөям сине әнекәсе. Лилияны Маликовка кияүгә чыккан, аның артыннан Германияга китә икән дип сөйләгәннәр. Аптырап Муса белән Лилия күрешкәч, андый документны эзләп караганнар, әмма тапмаганнар.
Кайчан, ничек, кайсы җирдә өйләнешкәннәрдер, ләкин кешеләр каяндыр күргән, белгән, ә үзләре белми калган. Бар дөньяга кояш берәү генә, әнкәем дә минем бер генә. Тормыш матурлыгын күрер өчен гомер бүләк иткән ул миңа. Тормыш матурлыгын күрер өчен гомер бүләк иткән ул миңа. Сөйләсе иде бер туйганчы, әнкәемнең йомшак кулыннан сыенырга иде кочагына, балачакка кайтып яңадан. Сыенырга иде кочагына, балачакка кайтып яңадан. Тиңләр идем синең күңелеңне, шиксез киңлегенә дәрьяның. Кечкәйгенә әнкәм йөрәгенә сыйган бөеклеге дөньяның. Кечкәйгенә әнкәм йөрәгенә сыйган бөеклеге дөньяның. Тормыш матурлыгын күрер өчен гомер бүләк иткән ул миңа. Гомер бүләк иткән ул миңа. Ул миңа. Дуслар, кемнәр әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. Татмус ТВ каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безне Team TV онлайн исеме буенча кирип таба аласыз. Шулай ук иң кайнар яңалыкларны контакт челтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин.
синең кыйгач кошлар, барлыгач канаттыдай. Уруга уга сириттең, тылсым бар карашыңда. Сию салават күпере, икебез арасында. Ясын иде гомерлеккә тик сине яратырга. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Яратырып яшәтүчем, син уемда хыялда. Асыл кошым, сандугачым, күңелемнән югалма. Яшәү үзе олы бәхет, сөяр кешең булганда. Офукка кадәр сузылган, бергә атлар юл алда. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Ләйсән минем TMTV каналында чыккан клибымны караган, таныш-белешләрем мине танылган җырчы дип уйлаганнар. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовлар белән генә җырлап йөри икән дигән имеш-мимешләр күп йөрде ди җырчы кызыбыз. Бүген ул оныттым җыры белән яңа баскычларга күтәрелә. Син сөйклем үзгәрдең, очкыннар сипмиләр күзләрең. Син диеп үзелә үзәгем, ярату хакына түзәмен. Сөйклем син генә куярдың, күңелдә сагышлар балатын. Читләшеп бараны саваттың, оныттың син мине. Izledim, min seni topmadım, yugal
Зарина Асылкаева үзенең сөйкемлеге белән инде барыбызның да йөрәген яулап алырга өлгерде. Шулай да тамашачыларыбыз Заринаның имеш-мимешләрсез калдырмаган. Җырчы кызыбызны Питер якларына күченә дип ишеткән идек, ә үзе ул бу яңалыкка бик аптырап уемда да юк дип җавап кайтарды. Димәк, без тагын бер имеш-мимешләрдән котылдык. Назлы язның матур бер көнендә кинәт кенә килдең каршыма. Күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Көн синең сурәтең эзлимен, сулар һава кебек син кирәк. Үзәгемә үтте күз карашың, кил бәгърем бул миңа кәрәк. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Барыбер ничә генә көн үтмәсә, мин сине эзләп табармын, бел шуны. Бер күрешү мизгеле йөрәгемә сөю барлыгына бирде ышаныч. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит. Узган атнада премьера булып кергән җырчыбыз ныклы адымнар белән яңа баскычларга күтәрелә. Әфәрин, булдырасың. Без дә синең белән горурланып, яраткан тамашачыларыбызга синең клипыңны күрсәтәбез. Юк шул, мин зарлана белмим. Мин тез шүгә белмим язмышыма. Мин сикереп торам кайчагында. Йыгылыплар китсәм, ялгыш кына. терәү эзләмәдем, мин күпләргә үзем әле терәк.
Яшәү рәхәт миңа, чөнки беләм, кемгәдер мин әле бик кирәк. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары яратырга. Biz yaralgan bары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Күзләремә минем яшь килсә дә, иреннәрем һәр чак йылмайган. Бардыр инде була торгандыр ул, чарасыздан кайчак йылаган. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары яратырга. Biz yaralgan bары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Беркем белми күңелемдә ниләр, серләремне сатмый күзләрем. Юк куркытмый мине кеше сүзе, һәр чак әйтәм әйтер сүзләрем. Яралмаганбыз без зарланырга, без яралган бары яратырга. Biz yaralgan bары тирә-юньгә, бәхет шатлык нуры таратырга. Бәхет шатлык нуры таратырга. Бигрәк авыр язмыш язган миңа, авыр тормыш йөген сирәргә. Яратмыймла менә шулай итеп, моң зарларны ятка сөйләргә. Ли Пермь яклары Арда районы Иске авыл авылында ижади гаиләдә туып үскән һәм ижад юлын авыл сәхнәсендә башлап җибәргән. Җырлар ижад итүе аңа әнисеннән күчсә, әмма калган сыйфатлары әнисенеке. Пермь якларыннан булгач, аннан гел Барда кызымы син дип сорыйлар икән. Авыл аларга юк, мин Золотай Арда кызы дип шаярып җавап кайтара. Дуслар, алга табан дәвам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? Сине күргәч сүзсез калдым, син
Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен Team TV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз һәм без сезнең гадел бәяне көтәбез. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирегез. Кышкы мәшет зәңгәр күкләр сыман Жаңға тыя аның жылысы Нигә икән кайтам аңа һаман Кинәт әгәр килсә йыллыйсы Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бу бинада пани уйны ярып Кышкы мәшет Кышкы мәшет Мәшет типтең шәһәр кайный күктән Гадел булырмы соң шамасы Һәммә сизәм кемдер төпсез күктән Мине сынап карый ахырсы Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бу бинада пани уйны ярып Кышкы мәшет Кышкы мәшет Йөрәгемдә ваклык әрәп бетә Өметләнеп ана ялварам Һәм рухыма шушы мизгәл җитә Сулыш алып яшәргә тагын Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бу бинада пани уйны ярып Монда җиңел, монда никтер рәхәт Монда тынычланам көчне табып Күңел илһамланадыр ниһаят Бу бинада пани уйны ярып Кышкы мәшет Кышкы мәшет Имеш-мимешләрне ачыкладык, яңа премьераны каршы алдык. Димәк, бүгенгә мин Гөлназ Асаева яшьлек тавышын йомгаклап, сезнең белән сау булышам. Исән сау булык. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.